Kim eğer мәңгі десе bu dünyanın nindi işi bilsin onu. Бар галәм юкка чыгар bir gün килеп, һәм түгел bir жан иясе мәңгелек. Бу шулай, һәм аңа күп билгеләр. Һәр яшәп торган кеше bir gün үләр. Күр әнә киткән кешеләрне килеп, кайсы яхшы, кайсысы яман булып. Кайда меңнәрчә пәйгамбәр, патшалар һәм сарайлары аларның кайдалар. Кайда Адәм, кайда Нух һәм барчалар. Мәңге калмас bir Худайдан башкалар. Кайда Сафуан, кайда Җәмшид, Шәһрәбад, кайда Зөлкарнәйн, Шир Хәсрәүдә Гат, кайда Дикянус, Шәддәд, Ләгин, кайда Фәридун яки Нәмруд тагын, кайда ул Рөстәм яки Әсфәндияр, кайда Нәүширван, Мәхәббәт Шәһрияр, кайда ул Газнә шаһы Мәхмүд дигәне, ялтырап тыштан иштән мин дигәне, кайда Ибраһим яки Әдһәм бүйек султан иде, яшәде ярлы кебек. Кайда Шыңгыз, кайда ул? Бит ул да юк. Язмышы бу залимнең дә бит шул ук. Барсы да бу дөньяны тоткан кеше. Мондый булырмы аларның соң эше? Яттылар җиргә, кәфенгә чолганып, тәннәре үз каннарына булганып. Калдырып ятларга бар байлыкларын, тәхте, бәхтен, мәмләкәтләрен барын. Бу канун килгәч китәргә син тиеш. Бәс тырыш эшләргә һәр чак изге эш. Assalamu alaykum, qadrli qonaqlar. Хәерле көн, исәнмесез? Ерак араларны якын итеп килгән татар халкының инҗе кашлары булган кадерле ханымнарыбыз. Хәерле көннәр сезгә. Игътибар иткәнсездер, тәүге калфак туе кичәсен халкыбыз хәтерендә уелып калган 1369 елда иҗат иткән Хисам Катипның Җөмҗүмә Султан дастаны белән башлап җибәрдек. Моның сәбәбе 2023 ел Бөтен дөнья татар конгрессының Милли шурасы тарафыннан Достаннар елы дип билгеләнде. Республикабызда бу елны Татарстан рәисе Рөстәм Миннеханов милли мәдәниятләр һәм традициялар елы дип игълан итте. Илебездә 23 ел укытучы һәм остазларга багышланганын да истә тотып, biz әлеге кичәбезне нәкъ менә биредә Татарстан Республикасының иң алдынгы уку йортларыннан булган Адымнар белемгә һәм татулыкка юл полилингваль комплексы бинасында үткәрергә булдык. Кыскасы, туташлар һәм ханымнар, бер сәгатькә сез үзегезнең әни, дәү әни, тәрбияче, укытучы, җитәкче һәм башкалар икәнегезне онытып, үзегезне укучы һәм шәкерт итеп хис итеп утырыгыз. Без Резида Салахова Һәм Зөлфәт Зиннуров сезнең белән бергәләп татар әдәбияты нигез ташларының иң әһәмиятлеләреннән булган Достан темасын үзләштерербез. Достан дигәч күп кешенең күз алдына идегәй килеп баскандыр, шулай бит. Кайбер кеше инде Кыса Йосыфны искә төшергәндер, бәлки кемдер күңелдән генә Таһир Зөһрәне килеп утырадыр. Чыннан да без халкыбызның мирасы булган шушы достаннар турында бөтен нәрсәне беләбез кебек. Ләкин шул ук вакытта бер нәрсә дә белмибез кебек. Син килешәсеңме, Зөлфәт? Шулай соң меңәр елдан артык тарихы булган кыйссалар турында бөтенесендә белеп бетерү ай-хай. Шуңа күрә дәресебезнең башында ук достан сүзенең мәгънәсен искә төшереп узу урынлы булыр. Чөнки кайбер вакытта аңлашылмаучанлыклар килеп чыга иптәшләр. Кемдер әлеге тарихи хикаяларны әкият дип белсә, кемдер достаннарда
шынлыкта булган тарихи вакыйгалар чагыла дип саный. Шулай ук берәүләр достаннарны элекке заманнарда җырау акыннар, дутар, думбра ише музыка уен коралларында көйләп башкарганнар дип күз алласа, икенчеләр әлеге әсәрләрне сөйләгәннәр. Әлеге әсәрләрне сөйләүчеләрне, башкаручыларны кыйссахан дип йөрткәннәр икән. Һәм иң кызгы шунда ки, әлеге фикерләрнең барысы да достан жанрына туры килә. Шунысын да әйтеп узарга кирәк. Фарсы теленнән килеп кергән достан атамасы астында йөрүче героик, фантастик һәм романтик эчтәлекле поэтик, прозаик яки катнаш формадагы әсәрләр безнеке генә түгел, ул бөтен төрки халыкларының уртак мирасы. Зөлфәт, миңа калса, без теорияга артык күп басым ясый башладык бугай. Шәкертләребез арып китмәсен дим. Миңа калса, инде тизрәк практикага күчәргә вакыт. Алайса, ханымнар һәм туташлар, хәлләрегез ничек соң? Армадыгызмы әле? Ошыймы? Күңеллеме? Мин әйтмим монсы гына дип, гомумән. Әлеге җыелыш күңелегезгә хуш киләме? Аллага шөкер. Аллага шөкер. Булайрак әйтик алайса. Резидә, ата-бабаларыбызда достаннарны башкаруның төрле ысуллары булган дидек әйме? Без шарабызны татар әдәбияты белгече, филология фәннәре докторы, Татарстанның һәм Россия Федерациясының атказанган мәдәният хезмәткәре Фуад Галимуллин башкаруында Җөмҗемә Солтан дастаны белән башлап җибәргән идек бүген кичәбезне. Нигә әле шушы әсәрне җырау акыннар башкаруында тыңламаска? Берәү дә каршы түгелдер. Сүзне фольклорчы, педагог, сәнгать фәннәре кандидаты, Казан дәүләт консерваториясе доценты Геннадий Макаров җитәкчелегендәге Бәрәкәт борынгы татар уен кораллары ансамбленә бирәбез. Егетләр, кызлар, сәхнә сезнеке. Тыңласагыз бер мәсьәлә әйтим моңа. Бу мәсьәлә татлы гүя балдан гына. Гайса пәйгамбәр шулай илләр гизеп, Шамгаша бер көн барып җитте йөреп. Пüşте күзе сәхрәдә бер таш тора, ул таш өстендә коры бер баш тора. Ни күзе, ни авызы аның гәүдәсе, әгъзасыннан калмаган һич нәрсәсе. Мәрьям углының күзе төшкәч аңа, уйлап тора бу нинди таш, нинди таш. Ни күзе, ни авызы аның гәүдәсе, әгъзасыннан калмаган һич нәрсәсе. Мәрьям углының күзе төшкәч аңа, бу нинди таш, диде ул. Гайса пәйгамбәр гаҗәпләнде кабат, Гайса пәйгамбәр гаҗәпләнде кабат. Бәрәкәт ансамбле. Көчлерәк алкышлыйк инде, иптәшләр. Бәрәкәт ансамбле. Рәхмәт. Дәресебезне дәвам итәбез. Достаннар үз эшенә гаять күп темаларны алаймы? Бу әсәрләрдә курку белмәс батырлар, аларның гамәлләре. Менә мәхәббәт юнәлешендәге достаннарны алсак, бүгенге көндә хатын-кызлар өчен язылган романнарың бер читтә торсын. Безнең галимнәребез, язучыларыбыз ничек тарих битләреннән халкыбыз язмышын өйрәнеп безгә җиткерсә, шул ук Казан ханлыгы булсынмы яки шәһри Болгар илеме, ул чырларда да гыйлем ияләре тагын да илгәре заманнар милләтебезнең тарих китабын тулыландыру өстендә эш йөрткәннәр. Дөресен әйткәндә, достаннарның әһәмияте тарихны өйрәнүдән тышта шактый. Әлеге әсәрләр әдәбият җәүһәрләре булулары белән беррәттән
оқу асбаплары, дини дөньяви дәреслекләр сыйфатында да кулланылган Бакырган китабы, Алтын Урда язучысы Насретдин Рабгузиның Кыйсасыл Әнбиясе кебек дини әсәрләр белән бер рәттән Кол Галинең Кыйсай Юсуфы, Мәҗлисинең Сайфул Мөлеге һәм башка тәрбияви достаннарыбыз мәдрәсәләрдә шәкертләр өчен дәрес бирүдә файдаланып килгән. Шул ук вакытта ул китаплар дини кичәләрдә уку, йола башкару өчендә кесә китапчыклары булганнар, аларда бер яктан әдәбилек көчле булса, икенче яктан дини дөньяви гыйлемне дә үзләренә сыйдырган ул китаплар. Президент, мин менә күзләренә карыйм да, беләм бер нәрсәне аңладым. Беләсеңме син ни өчен дәресне ике укытучы алып бармый? Ни өчен? Чөнки алар безнең сыман сөйләрләр иде, һәм ялыктырып бетерерләр иде барлык укучыларны. Соң алай сәйдә тизрәк практиканы дәвам итик. Ай, идегәйгә алынганбыз икән, әйдә шуның белән башлыйк. Әйдә. Хөрмәтле шәкертләр, түзәсез инде, чөнки әлеге әсәргә кайсы яклап кына карасаң да үзенчәлекләре байтак бу дастанны үзенчәлекләре белән күп кенә төрки халыклар әдәбиятында очратырга мөмкин һәм моның сәбәбен дә аңларга мөмкин. Шулаймы? Әсәрдә безнең кайчандыр уртак дәүләтебез булган Алтын Урданың таралу чоры тасвирлана. Достанның тагын бер үзенчәлеге башка күпчелек достаннарда образларны ак һәм карага аерган кебек, бу яхшы, ә менә бу начар персонаж дип аерып әйтеп булса, биредә исә Туктамыш һәм Идегәйгә трагедик каһарман атамасын куллану дөресрәк булыр. Татар халкы әлеге тарихи шәхесләренә һәм татар белән татарның якка алышып сугышуына карата булган мөнәсәбәтен шушы әдәби иҗатында шундый ачыну белән язып калдырган. Сонсыз татар кара яу, якадан якага алышып, берсенә берсе капланып, теш тырнагын актарып, бугазга бугаз шәйнәшеп ни булганын белмәде. Кайсы башын актарды, кайсы җирдә капланды, кич булганда шул булды, һәр ике як аз калды. Шулай, нә бу трагедия чыннан да. Идегәй достанына үзебезнең гыйлем ияләре һәм сәнгать әһелләре тарафыннан да игътибар бик зур булды. 1919 елда журналист, галим Нигъмәт Хәким тарафыннан Сибир якларыннан язып алып кайткан әсәрне күренекле татар язучысы, шагыйрь, драматург, галим филолог һәм фольклорчы Нәки Исәнбәт эшкәртеп 1940 елда Совет әдәбияты журналында киң җәмәгатьчелеккә җиткерә. Ә 1941 елның 30 октябрендә Татар театры сәхнәсендә Идегәй әсәренең премьерасы була. Ләкин ни кызганыч, сугыш чоры булганлыктан әлеге спектакль бары тик 6 тапкыр гына уйнала. 1944 елның августындагы карар Идегәй дастанын ханнар, феодаллар эпосы дигән кара мөхер сугып, халыкка җиткерүне тыялар. Һәм бары тик 50 елдан соң гына 1994 елда Юнус Сафиуллин әсәре буенча куелган Идегәй спектакле янәдән Камал театры сәхнәсендә күрсәтелә башлый. Һәм 2023 елда Кәрим Тинчурин исемендәге Татар дәүләт драма һәм комедия театры сәхнәсендә көтеп алынган премьера Идегәй татар халык дастаны янәдән сәхнәдә. Хәзер күрсәтеләчәк өзек тә нәкъ шул әсәрдән. Сәхнәдә Туктамыш хан ролендә Татарстанның атказанган артисты, Тантана театраль премиясе лауреаты Ирек Хафизов. Көчле алкышлар белән каршы алыгыз. Сәмәркандта утырган аягы аксак Шах Тимер. Аргы утырган ул булса, бирге утырган мен булсам, каралашын төкле аяк 9 йорткадан булса, аны миңа тапшыргыл дип буйрып утырган ул булса, аның сүзенә буйсынмаган Туктамыш хан мен булсам,
аулашының қараған құтлы қия сен болсаң, салған екі йымырқасын ұядан алғанда сен екен. Қыш бидаяқ йымырқасын ұяға салғанда сен екен. Лашынымның тұқымын шақ темірге бергенде сен екен. Аяғы түксіз бидаяқ, аны да болса көтеріп, менің қаршыма келгенде сен екен, хай сен екен. Хай қытлықа, қытлықа, қының қытсыз қытлықа. Дәуір, кімнің дәуірі? Тоқтамышның дәуірі. Заман, кімнің заманы? Тоқтамышның заманы. Шақ темір соққан сом алтынға сатылдың. Бір башыңды екі еттің, екі ханға баш ұрдың. Жауабың бір құтлықа. Ялғыз ира кетмәстір, иділден ары өтмәстір. Ей, ирлер, билер, қоған біліп атланығызда, алдап, йылдап, қаршымалығыз. Қаршымалығызда, башын алығыз. Исен аман өтсе ол, Шақ темірге жетешек. Шақ темірні алып келіп, сарайны харап етешек. Ey халқым, менің халқым, сені алдырдым мен тағым. Дұшман талар келген соң, әл аман бол меннен соң. Халқымның ішінде сан нұғайдан азақ. Сенен тағын айрылдым, әл аман бол меннен соң. Сан нұғайдан азақ, 360 йұрт қазақ. Сенен тағын айрылдым, әл аман бол меннен соң. Башлы ұрда, башта сенен айрылдым. Халқым іші бітірмәс, бал шапшақтан айрылдым. Әл аман бол меннен соң. Толықсыған онайды, толықсып ұрдам қонған ерт. Халқымның баласы туып өскен ұңған ерт. Ризығымды алдырдым, әлі аман бол меннен соң. Татарстанның атқазанған артисті Ирек Хафизов. Кәрим Тинчурин театр артисті. Ирек Хафизов. Шунысында айтып өтегелі, әлі бұйыл ғына март айында Ирек Хафизов шушы ролі үшін, Тоқтамыш ролі үшін Тонтана театраль премиясын яулады. Құтлайбыз сізні, Ирек абай. Кіріш сөзімізде айтып озғанша, достанларны халыққа жеткіруінің түрлі ұсуллары болған. Демек, сөйлеу, жырлау һәм біз әлі моңарша әйтмәгән язмаша тапшыру. Ғилми тел белән әйтсәк, китаби достан. Татар китаби достаннары ешқына Шумер, бұрынғы грек, хинд, Мисыр эпик истәлекләрендәге сюжет мотивларына да мөрәҗәгать итә. Мисыр дигәннән, хөрмәтле шәкертләр, хәзер инде сезгә мөрәҗәгать итәм. Бұрынғы Мисыр мифларында Муса пәйгамбәр яки Моисей белән бәйле бер сюжет бар. Сандыкка салып, суга агызу. Сорау. Татар халкында иң популяр булган нинди достаннарның берсендә төп каһарманны сандыкка салып суга агызалар? Кемди?
Dürüst. Tahir Zöhre, elbette Ferin, şakirtler. Bileler Bütünümüzge bugün dişli. Tahir Zöhre dastanına kelip jitkenbiz eken indi ona to'xtalmasak dürüst bulmaz menimçe. Çünkü elge eserge Urta gosırlarda ok Türkiye halklarının barısı da diyerlik mükibben gitken. Dastanның tatar versiyalarına de ondan ortak. Hem olar bizge kul yazma, söylem tilde hem автор ijatına koşken jinama variantlarda kelip erişken. Аңлатып китү урынлы булырдыр әлеге урында. Халкыбызның иҗаты бүгенге көнгә 3 төрле вариантта килеп ирешкән. Беренчесе аның кул язмалар. Күпчелек очракта кул язмалар дин әһелләре, гыйлем ияләре тарафыннан күчереп язып алынган. Икенчесе сөйләм телдә, ягъни халкыбыз буыннан буынга сөйләп килеп бүгенге көнгә килеп җиткән әсәрләр. Һәм өченчесе автор иҗатына күчкән вариант. Ягъни yazу ustası халык телендә кул язмаларда булган әсәрнең вариантларын туплап, үзеннән өстәп барлыкка китергән әсәр. Biz bugün qorisi Tahir Zöhre dastanı, dürüstürege dastanı Babahan Sayadi ijatından. Kızganışqa Sayadi'nin koyşan tuğu, koyda yaşağı hem başka eserleri bugünkü günde bilgisiz. Bari tek köpçülük alimler farazlağı boyunca elege eser 1414 yılda yazılgan dip isəplənə. Demek Tahir Zöhre dastanı. Sahnede Qozan teatr училищесының Zülfet Zakirov hem Artyom Piskunov o'quv-xonasi şagirdlari Ilzira G'aliakbarova hem Oyrat Shams. Qarşılığız. Dostlarım, üzüm zor kaldım tilmiri. Min buzulgan hasta can, avuru kaldım tilmiri. Kulum kişi jitmedi yar bilen birge giderge. Bala kışta yılkınıp, naşar kaldım min tilmiri. Gül yüzün gördüm. Unuttum, israflık ite bardım. İndi sinden ayrılıp şit yat kaldım tilmiri. Sinden büten yok idi. Bir tek halim sıravşı. Bu düşmanlar gözünşe gaybette kaldım tilmiri. Kıl Seyyedullah Harabi, bulay akların nidir? Gıyşık utunda köyünüp fikir kıldım tilmiri. Ni gıyşık, başım eğlendi, kulum tut, güzelimsin. Ni mağşukman, şefkat kılıp teşmisin, antzarımsin. Min şaşkan bılbıl, her tağda gül şavkından zar sıktım. Sin ol, irkingde nurlanıp açılgan gül bakşamsın. Min İskender Kazin, zulmet işinde garrak buldum. Hızırda yoldaşımızın nişit, gel, saf incemsin. Mehabbet şirbetin kitir, iyi şeref üleşuşu. Yalgızlık şülünde susagan irenmen, denem sızlavığısın. Nişe sipsem su, sönmez. Sayede hiç de ışmaz ut. Kıyarman, kül bularman. Çünkü takdirde uzak sin.
Ялгызлык миңа. Эй, яр, синнән калу аерыла. Кайгы килде шул миңа, җанашым, синнән аерыла. Гөл идең, син, былбылым, очтың, кунарлар, коргалар, кайсы сердәштер миңа гөлзарым, синнән аерыла. Зор кеше мин, калырмын әйләнәмдә читләр белән, ни бәләдер тору кайгыртучым, синнән аерылып. Шомлы дошманнар бирмәде ярым белән китәргә, ни эшлим? Калдым йөрәктә чарасыз, синнән аерылып. Җаным китте. Сәяди, хаста калдым килмереп. Инде мин булдым бүген авыру, синнән аерылып. Ермәдәй башым күккә җитсә дә, яр, ярың мин. Нинди Ләйлә син, мин Мәҗнүн. Кыр басуын гизәрең мин. Нинди хуш сердәш син, күркәм шәмең затлы шириндәй. Фәрхәт кебек һаманда, борчулы зар карарсызың мин. Җиһанда мәгъшук, гашык икәндер барчадан газиз. Шыклы гөл син үзең, яз кебек. Зар булып багышың мин. Зөләйхадай гүзәл син, җанга җәбер җәфа кылма. Чөнки Йосыф кебек кичиртә зар интизарың мин. Мин Сәйфелмөлек вакыт, бәдигыма баш әйләнгән, диңгездә яман булдым. Янә өмете барың мин. Сөләйман Султанат шаһым, купсын тәвәккәл шыңгыл, күрим, бу җан тотышың ничек? Бәгырьләр сыкравың мин. Гаҗәеп якты шәм сыйфат, Саяди сиңа тиң булса. Кояш кебек таралып төшкән, чәчле нур шәшәрең мин. Илзира Галиакбарова, Айрат Шамс һәм Бәрәкәт ансамбле. Әйткәнебезчә, Тахир Зөһрә дастаны халык арасында чыннан да бик популяр була. Һәм әсәрнең Әхмәт Уразаев Кырмаши авторлыгындагы әдәби варианты турында да кыскача әйтеп узу урынлы булыр. 19-нчы гасыр ахырында язылган әлеге әсәр Саядинең дастаны бабаханыннан шактый гына аерылып тора һәм гадирәк тә. Ләкин шулай булуына карамастан халык Уразаев Кырмаши әсәрен шуның кадәр үз итә. Тахир Зөһрәне 1876 елда, 79-нчы, 88-нчы, 89-нчы 1917 елга кадәр 17 тапкыр бастыралар иптәшләр. Әлеге дастанның популярлыгы турында Габдулла Тукай мондыйрак сүзләр язып калдырган. Бу кем китабы? Татар китабы. Бу татарның бик искедән бирле укылып килгән әдәби китабы. Минем гоманымча, кичкенә чагында шушы китапны укып, җыламыйча үскән ирләребез вә хатыннарыбыз сирәктер. Менә хәзер җырланачак җырда нәкъ менә шушы Тахир Зөһрә җыры шул шырларда барлыкка килгәндер. Чөнки андагы моң, андагы мәгънә башкача әйтергә мөмкин түгел. Каршалыгыз. Сәхнәдә Татарстанның ат казанган эшлеклесе, халыкара конкурслар лауреаты Азат Нургалиев, татар халык җыры Тахир Зөһрә. Азат абый, рәхмәт.
şeşimini Görür üçün şul şeşimini Görür üçün Tahirülgen züreşin minülem sinişin şul minülem sinem eşin Tahirülgen süreşin minülem sinişin şu minülem sinem eşin Tahiri bilen zühreni ağızganlar sularga şul ağızganlar sularga Üzülüp üsüyüp paylaşmasak biz şarmaz şularga şul biz şarmaz şularga Üzülüp üsüyüp paylaşmasak biz şarbaz şularga şul biz şarbaz Татарстанның атказанган мәдәният хезмәткәре Азат Нургалиев. Рәхмәт Азат абый. Көчлерәк алкышлар бүләк итик әле Азат абыйга. Рәхмәт. Хөрмәтле ханымнар, туташлар, дәресебезне дәвам итәбез. Галимнәр дә безнең дастаннарны төркемнәргә бүлә. Әсәрләрне төркемләүләрнең вариантлары берничә, ләкин алар бер-берсенә каршы килми. Без фольклорчы галиме, филология фәннәре кандидаты Флора Вахап кызы Әхмәтова Урманчы тәкъдим иткән вариантка тукталырбыз. Ул дастаннарны 3 төркемгә бүлә. Алыплар турында хикәятләр, мәхәббәт дастаннары һәм тарихи дастаннар. Тарихи дастаннар дигәннән, мәсәлән, Шура Батыр кыйссасы безгә әдәби әсәр буларак кына түгел, тарихи шиганак буларак та кадерле. Гомумән, Шура Батыр шәхсе миндә зур кызыксыну уята. Халык Шураның батырлыгын күргән һәм иҗаты аркылы төрки дөньяда исемен мәңгеләштергән. Бәлки әле менә киресенчә, гыйбрәтле бер хәл итеп тарих китабына язып калдырган. Чөнки әлеге дастан тәрбияви яктан да бүгенге көне өчен актуаль булган проблемаларны күрсәтә. Мәсәлән, җиңелү белмәс Шура Батырны урыслар хәйлә белән җиңәргә була. Кырына үз милләтләреннән бер кыз җибәрәләр. Корсакка узган кыз Шурадан качып китә. Соңрак малай туа. Әтисе Шура сыман ук баһадир булып үсә. Шурага багышланган дастаннарның бер вариантында баһадир
улының қолынан үле, икенче кыйсада сугыш кырында улын зәрлекләгәндә аты сүрлегеп, елгага төшеп, батып үле. Кыскасы монда ап-ачык бер фикер ята инде иптәшләр. Нинди фикер? Шит милләт белән кушылма, ахыры начар тамамландыр дип. Зөлфәт, әйдә дәвам итик. Yo, минем вариантлар күп, мин берсен генә әйттем. Булды. Монысы да җитеп торыр. Рәхмәт. Шулай итеп, хөрмәтле шәкертләр, сәхнәбездә Шура Батыр, Кәрим Тинчурин исемендәге Татар дәүләт драма һәм комедия театры артисты Салават Хәбибуллин башкара. Zaman var iken, Şura Batır iken, Kilişinde bir iken, Yok kaytarır iken. Kıskır diyen şiirinde, At tutlatıp yürgende, Düşman kile dolağa, Kazan kalasın almağa. Mını bilge şurabız, Kılışın bilge doğadır, Sadağın asadır, Hasan yoluna şobadır. Bülbülde yaşayken, şalatında şapkanda, Yandaş yarayken, at başından atlanda. Gülmegine oktise, yağmur yağadiken, Şigesine oktise, şebin düştüdiken. Çıksa dirim çığa diken, Şilgesinden kan çıksa şiller hissediken. Şura batır iken, mengen atılır diyen, Kilge kilgen yollarda karşı çıgar iken. Kilge kilgen yollarda karşı çıgar iken. Түрә түгел, қарамын. Игіз түгел, ялғыз. Баламның исемен сұрасаң, күкішлі тамға дейірлер. Шуннан кетіп барамын. Өзімнің исемем сұрасаң, Арыслан улы Байғази, Аның улы Иртүләк, аның улы Ирнарык, Шура улы Шурамын. Барыр жерім сұрасам, 70 шақырымлық Қазанға, қара күнде жиынып, ярдәм итерге барамын. Мен Қазанға барғаншы Қазанны Қазақ алмаса, таптап юлға салмаса, тоқтасын утқа яқмаса, ташын суға атмаса, 60-қа жеткен қартларын туып алдына салмаса, күн көрмеген güzeller яуға келен болмаса, сабый балалар елап үксіз қалмаса, Бараға түрінген Қазанның қаласының ішінде, қапқасының түбінде ташқа соққан темір шығы болар ма? Тинчурин театры артисты Салават Хәбибуллин.
Rezdakil siynikilar bugün ha sahnada. Kuchli alqishlar bilan ketdik. Salovat Habibullah. Zo'r rahmat. Bugungi kechamiz davomida biz xalqimiz ijodidan bo'lgan tag'in 2 asarga to'xtalib o'zarmiz. Jikmergan ham Tulak dostonlari. Haligi ota-bobolarimiz yetkarlari boshqalardan ayirmali bo'laroq bugungi kunda san'atning eng yuqori nuqtasini minib jetgan Oltin shash bilan Tulak ham Suv sulu tatar operalari bo'laroq ko'plarga tanishdir. Haligi asarlarning keyin tatar muzikasi tarixida zo'r rol o'ynagan mashhur kompozitorimiz Najib Jixonov ijod etdi. Oltin shash operasi librettosining negizində tatar xalq əsərlərin birgə toplagan qahraman şair Musa Jalil poemасы була. Һәм ул 1940 елда әлеге иҗат җимеше турында мондыйрак сүзләр язып калдырган. Әсәр нигездә әкият төсендә төзелде. Шунлыктан аңарда вакыйганың тарихи дөрес булуы, нинди дә булса конкрет тарихи фактның чагылуы күзәтелми. Сәхнәдә Oltin shash операсыннан Jikmerganning Qora Urman ariyasi. Jırlı xalqaro konkurslar laureati İlgiz Muhiddinov. Fortepianoda xalqaro konkurslar laureati Oygil Zaynullina. Bürkütlerin mine jirden saklap ana taslarına bütün jenliklerin hem var kışların benim dostlarım sümbüllerin benim singillerim sinde utken jeyim kışlarım
Ormanı öttüm, Kara tağını kiştim, bir küp yerlerde vardım. Bir küp sular içtim. Girip çıktım da yırak keng dalada, lakin doğan ciğerim tabalmim haman. Халыкара конкурслар лауреаты Илгиз Мөхетдинов. Фортепианода халыкара конкурслар лауреаты Ойгүл Зейнуллина. Musa Jalilning Najib Jihanov bilan Naqiy Sanbat ijod etgan Tulak ham Suv suluv operasына bo'lgan tag'in bir fikrni to'xtalib o'tasiz kelar. Akiyatda aktual ham motor ideya, tug'an ilga cheksiz muhabbat, tug'an ilni qutqaruv uchun har turli shaxsiy baxtdan bosh tortuv ideyasi o'tkariladi. Akiyatning giroyi Tulak suv podshosining zinnatli saroyida tug'an ilin sog'ina. Endi tug'an ilni dushman askarlari yopirilganini eshitgach, qaytir yo'lga chiqa. Naqiy Sanbat şuşu o'ng'ay momentlarni tog'inda to'lilantirib, kuchaytirib bera. Syujetni ulg'adi ham qiziqli etib qura. Aning obrazlari psixologik yoqdan olganda boy, shuluq vaqtda akiyatcha g'odiy bir qatlı deyil. Tulak hem Suv suluv operasының шығанағы булган Tulak дастанына күз салсак, монда да әкиятләргә хас күренешләр байтак. Ләкин галимнәребез әлеге әсәр образлары, мәсәлән, Tulak һәм аның әтисе Мирқасның шын барлыкта да булуын фаразлыйлар һәм кыйсса эчтәлегенең 14нче гасыр чорына туры килү ихтималын ассызыклыйлар. Tulak ham Suv suluv bilan yaqindan tanishirga da vaqt jetgandir. Qarşalığız sahnada G'abdulla Kariyev ismidagi Qozon Totar davlat yosh tomoshachi teatr artistlari Laysan Balshova ham Ilsaf Najipov. İnip kildim atımdan, imde senin rozana. Selam verdim ben sana, aytik kuruklu yüzüne. Aşık buldum ben sana, kündey kurkem üzüne. Hayran bulup kalıp men bal şikerdey sözüne. Sözüne çi susulu, sefer kıldı kukşe. Жүгәнем суйды 3 кеше. Атым килә yer ашып, кошым килә кыр ашып. Атым юлым белмәймен, җирем суым белмәймен. Атың әйтче сусылу, җирең әйтче сусылу. Атың үзең беләсең, җирең суың беләсең. Хәрәмзалык кыласың, Зәятүләк атлы сен. Атың килсә ир ашып, кышын килсә кыр ашып, унсан кыргыз илендә Сарымыркас углы сен, Зәятүләк яшь углы. Атын менеп чыгып сен, кыш чияргә килеп сен, үз илеңнән аерылып, безнең йөргә килеп сен. Зәятүләк бай углы, Зәятүләк хан углы. Бер дигәндә бил алган, муены сынык суна алган, муены озын торна алган. Кыш ышкыры чүрәкәй канат какмай шуны алган. Шын карымнан бизәем, синең берлә булайым.
Сөзің әйтші су сұлу, суның қызы су сұлу. Сенің бірле болайым, бір дегенде бел алған, ағысы қанлы бүрі алған, аяғы сылтақ түлкі алған. Ниндей күшлі болса аю, бір тибіретмей шуны алған, ақшын қардан бизейім, сенің бірле болайым. Атым сұрап не дерсең, жерім сұрап не дерсең. Біздің ерлер қотыдыр, тұра алмассың түлегім, төзе алмассың түлегім. Біздің ерлер ташлыдыр, ғыса болып өлерсің, хоста болып ятарсың. Қайтып кейткел түлегім, қайтып кейткел түлегім. Артық қышны асырамас, ақшын қардан бизейім. Айлық елға қараған, күнлік елға бір басқан, төрт аяғым айырылған, арғамақтан бизейім. Сенің бірле болайым, суға түшіп өлейім. Ей түлегім, түлегім, yoqdir сиңа білегім. Қолымдағы күміш езік, міне сиңа бүлегім. Қошамайлық күміш езік, бүлек. Алда қолыңа, қайтып кейткіл бойуғылы. Күміш езік, қошамайлық, зифа бойың бизәгіл. Ол гүләгін керекмей, зифа бойың тілегім. Сөзім қабыл қылмасаң, суға түшіп өлейім, сенің бірле болайым. Қошамайлық күміш езік, алмадың сен түлегім. Қолымдағы күміш езік алмаймы сен түлегім. Бүлек бердім, алмадың. Нидір сенің тілегің? Айыры сақал өстірген, атамнан да бизейім. Сары мұрқыз хан илі, барынан да бизейім. Сенің бірле болайым. Сөзің әйтші су сұлу, суның қызы су сұлу. Сенің бірле болайым, суға түшіп өлейім. Абдулла Кариев исемендәге Казан Татар дәүләт яшь тамашачы театры артистлары Лейсән Большова һәм Илсаф Нәҗипов. Шулай ук Бәрәкәт ансамбле. Рәхмәт сезгә. Рәхмәт. Түләк һәм Сусылу операсында төп чыганактан читкә тайпылуны күрергә мөмкин. Үткән гасырның 20нче елларында ук яза башлаган әлеге әсәрендә нәкый сәнбәт, әлбәттә ул шир идеологиясын күз угында тотып эш итә. Шулай ук Алпамыш дастаны, 40 кыз риваяты сюжетлары да Түләк һәм Сусылу поэмасының эчтәлеген байыта. Резида, мин тамашачыларның күзләрендә ниндидер моңсулык сизә башладым. Өметләре сүнә бара мәллә. Өметләре сүнә бара кебек. Әллә мин әйтәм, Ак калфак бөтен дөнья татар хатын-кызлары съездының икенче көне булуы сәбәпче. Ул бәйрәм икенче көнгә киткәч авыррак бит инде ул. Әллә инде мин әйтәм, безнең дәресләр ялыктыра башладымы? Инде мин бит әле лекциямның 11нче битенә генә җиттем. Калган 20 битне укымаска тәкъдим итәсеңме? Тәмамлыйбыз икән, тәмамлыйбыз инде алайса дәресебезне. Ярар, ләкин булай гына түгел, мотор итеп тәмамлыйбыз. Түләк һәм Сусылу операсыннан Сусылу ариясы белән тәмамлыйбыз. Сәхнәдә халыкара конкурслар лауреаты Сөмбел Кыямова, фортепианода Айгөл Зәйнуллина. Sulaşan
Халыкара конкурслар лауреаты Сөмбел Кыямова. Фортепианода Айгөл Зәйнуллина. Ай, рәхмәт алкышларыгызга, укучылар, шәкертләр. Шулай итеп дәресебез ахырына якынлашты. Инде игътибар иткәнсездер, күпме дастаннарга тукталдык, әйме? Бер генә дастанның да эчтәлеген сөйләп бирмәдек. Димәк, нәрсә турында сөйли бу? Бу көндәлекләрегезне чыгарыгыз, ишен язып куегыз. Ише булайрак. Игезгә кайткач, бүген искә алган барлык дастаннарны кайтып укыйсыз. Үзегез генә укып калмыйсыз, оешмаларыгыздагы һәрбер әгъзаны шулай ук кызыксындырасыз, алардан да укытасыз һәм инде милләтебезнең киләчәге булган балаларыбызны, яшьләребезне тәрбияләүдә бөек мирасыбыз дастаннарга мөрәҗәгать итәсез.